Дөресен генә әйткәндә, бу сайлаулар инде көтелгән сайлаулар. Бит бу сайлаулардан безнең киләчәк тормышыбыз дип әйтәм инде мин, чөнки һәрбер депутат булачак инде, алар халык мәнфәгатен кайгыртырлар дип әйтәсем килә. Ни өчен мин менә сайладым бүген Бердәм Россияне, чөнки Бердәм Россия инде күптәннән безнең тормышны ничектер җайларга, яхшылатырга, яңартырга дип тырышкан партияләрнең берсе ул. Мин бик рекламаларны Тыңлап бардым. Башка партияләрнеке дә шул Бердәм Россиядән дә кулайрак партияне үземә менә тапмадым. Шул булды, рәхмәт.